Җәмәгать, исәнмесез. 1958 елның 12 августында мин беренче мин Азнакада беренче тапкыр аяк бастым. Шушы вакыттан алып Харя Кадыевич ноябрь аенда мәктәп директоры булып беренче мәктәпкә килде. Нәкый апаны ялга җибәрдек. Харя Кадыевич белән без озак еллар бергә эшләдек. Шулай булып, 76 елда мин киткән идем 6 мәктәпкә. 77 елны Харя Кадыевичның пенсиягә җибәргәч, мине яңадан беренче мәктәпкә директор итеп куйдылар. Әйбәт кенә эшләдек Харя Кадыевич белән. Бу вакытта завуч булып Махан Харич эшләде. Укытучылардан җәмәгать миннән башка бер кеше калмады. Ул вакыттан мин бер едел исемле кеше, Харя Кадыевич белән бергә эшләгән кеше. Харя Кадыевичка тыныч йокы. Мин ачыктан әйтәм, намаз укыйм. Харя Кадыевичны үземнең догамнан калдырганым юк. Шулай булгач, нәрсә дим инде? Сезнең һәммәгезне дә бәйрәм белән, һәммәгезгә дә сәламәтлек, тыныч, матур тормыш, семья бәхете. Исән булыгыз.